Мәүлүзә Кәримова Салават күперендә яши, почта бүлеге бик кирәк иде, ди. Монда ул иң беренчеләрдән булып килде, транспорт картасына акча саласы бар. Киләчәктә пенсия акчасын да шушы почта аша алырга ниятли. Бөтен кешеләргә, пенсионерларга да бик уңайлы дип уйлыйм. Исән-сау эшләргә, почта работникларына да, безгә дә барыбызга исән-сау яшәргә. Рамилә Сафиуллина өчен бүген икеләтә шатлык, ул якында гына почта ачылуына гына түгел, ә үзенә эш урыны булганга да куана. Әлегә кадәр сәгатьләр буе бөкеләрдә торып шәһәрнең икенче башына йөрергә мәҗбүр булган. Хәзер ул почтада хезмәт күрсәтә. Хәер, Аллага шөкер, өй янында гына. Барысы да янәшәдә. Сезнең эшегез нәрсә буенча монда, нәрсә эшлисез? Посылкалар алабыз, посылкаларны выдавать итәбез. Бу торак комплекста хәзер 25 мең кеше яши, әле 50 меңгә җитәчәк. Бүгенге көнгә кадәр почта хезмәтләре кирәк чакта халык Залесный бистәсенә йөргән. Яңа ачылган почта бүлеге монда яшәүчеләрнең ихтыяҗларын канәгатьләндерәчәк, дип ышандыра җитәкчелек. Монда безнең ике оператор. Аннары инде менә Почта банк операторы эшләячәк. Терминаллары залда бар. Начальнигы бар почтаның. И ике почтальон эшләячәк. Киләчәктә почтальоннарны арттырырга планлаштырабыз. Салават күперендәге почта бүлеге 25 күп катлы йорт, өч балалар бакчасы, бер мәктәп һәм хастаханәгә хезмәт күрсәтәчәк. Илдар Сафиуллин, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Смотрите все новости дня, программы и фильмы в наилучшем качестве на YouTube-канале ТНВ. Подписывайтесь.